Халык сонун олу вақтында мошенниклар қораклыкның яңа ысулын уйлап тапкан. Мошенниклар тузагына эләкмәс өчен нәрсәләрне белергә кирәк? Бу хакта киләсе сюжетта. Бүтін Россия халык санын алу ахырына якынлаша. Әлеге мөһим чара киләсе якшәмбедә 14 ноябрьдә тәмамлана. Мошенникларның үзләрен халык санын алучылар дип тәкъдим итеп, кешеләрне алдау, акча яки әйберләрен урлау очраклары теркәлгән. Ичке эшләр министрлыгы сак булырга чакыра. Зур шау-шу куптарган очрак Санкт-Петербургта булган. Онда исәпкә алучылар рәвешендә 2 хатын-кыз 92 яшьлек пенсионерның фатирына кереп 1,5 миллион сум һәм $700 акчасын урлаганнар. Екатеринбургта да 2 карчыкны шулай алдаганнар. Татарстанда мондай очраклар теркәлмәгән. Мошенникларны өчен халык санын алучылардан ничек аерыласың? У каждого переписчика имеется номерной удостоверение. Һәр исәпкә алучының номерлы таныклыгы бар. Ул махсус саклагыч билгеләрдән тора. Шулай ук яктылыкны кире кайтаручы махсус жилет кигән, шарф бәйләгән, кулында планшет булырга тиеш. Өчен исәпкә алучы бер кайчанда шәхси характердагы артык сорауларны бирми, аңа мәгълүматны расларга кирәкми. Бары анкетадагы 33 сорау белән сораштыру гына үткәрә. Бу сорауларның тулы исемлеге Бөтен Россия халык санын алуның рәсми сайтында урнаштырылган. Бүтін Россия халык санын алуда катнашуның төп эш ысулы бар. Беренчесе сан алучы аша анкета тутырырга, икенчесе стационар пунктка яки күп функцияле үзәккә килеп, шулай ук интернеттан дәүләт хезмәтләре порталы аша сорауларга җавапны мөстәкыйль тутырырга мөмкин. Халык санын алучылар исеменнән телефон аша алдалау фактлары да теркәлгән. Телефон аша халык санын алуны үтү тәкъдиме белән шалтыратулар булса, SMS хәбәр килсә, бернинди мәгълүмат җибәргә кирәкми. Исәпкә алучылар тарафыннан мәгълүмат алуның мондый формасы файдаланылмый. Халык санын алуда катнашкан өчен акча да алынмый. Исәпкә алучы агитация белән шөгыльләнми, товарлар һәм хезмәтләр тәкъдим итми. Әгәр сан алучыга карата шик туса, аны Татарстан стат предприятиесенең кайнар линия телефонына шалтыратып тикшерергә мөмкин. Номеры экранда күрсәтелгән. Әгәр шигегез расланса, кичекмәстән полиция чакыртыгыз. Фарис Мөхәммәтов, Булат Шакиев, Тахир Хәсәнов, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары. Хәзер башка темаларга күчәбез. Борынгы Алабуга шәһәренең һәр паркы һәм скверы күз уңында. Җәмәгать күзәтүчеләре аларның торышын тикшереп торалар, төзекләндерү буенча киңәш тәкъдимнәрен җиткерәләр. Хәзер Алабуганың һәр паркы һәм скверының үз җәмәгать күзәтүчесе бар. Алар шәһәр матурлыгына битараф булмаган гади кешеләр. Гөлфирә Бердәгалиева шундыйларның берсе. Аның карамагында Георгий паркы һәм йорт янындагы бакча скверы. Һәр иртәдә ул паркта йөрергә чыга. Микрорайон халкына шундый бүләк ясаганы өчен шәһәр җитәкчелегенә рәхмәт әйтәсем килә. Бик яхшы ясадылар. Миңа табиб шунда йөрергә киңәш итте. Биредә кыйма җиһазларны ватучыларны күреп йөрәгәрне. Паркны матур киенчә саклыйсы килә. Шуңа күрә гел күзәтеп, тәкъдимнәрне җиткереп торам. Аны шәһәрдәге кайбер кешеләрнең җәмәгать киңлекләренә мөнәсәбәте бик борчый. Гөлфирә апа көн саен җимерү, вату күренешләренә очрый. Ямьсез сүзләр язучылар, рәсем ясаучыларга да эше пыша. Я нашла... Ватылган, җимерелгән урыннарны фотосурәткә төшерәм. Аларны идарәче компаниягә бирәм. Тәртипсезлек күренешләренә чик куясы иде. Тиешсез урында этләрне йөртүне дә туктатырга вакыт. Кайбер балалар да тәртипсез уйныйлар, җиһазларны ваталар. Аларга кызыктыр да, ләкин паркның җимерелүе өчен борчылам. Гөлфирә Бердәгалиева шәһәр хуҗалыгы буенча киңәшмәдә дә тәкъдимнәрен әйтте. Биредә һәр җәмәгать күзәтүчесе үз паркы турында сөйләде. Узган атнада Александровка һәм Пионер паркларын тәртипкә китерделәр. Эскәмияләрне буядылар, уен мәйданчыклары, баскычлар ремонтланды. Декоратив элементларны чистартып буядылар. Көн саен чүп-чарны җыештыралар. Җәмәгать күзәтүчеләренең тәкъдимнәре безгә төзекләндерүне вакытында оештырырга булыша. Шул вакытта вату, җимерү күренешләрен булдырмас өчен күзәтүчеләрнең дә күп булуына ирешәсе иде. Георгий паркына видео күзәтү системасын урнаштырырга керешкәннәр. Бүген дә Гөлфирә Солтановна берничә җимерелү очрагын күргән. Шулай да шәһәр халкының тәртип саклауына өмете бетмәгән әле. 4нче микрорайонда яшәүчеләргә мөрәҗәгать итәм. Паркны төзек хәлдә саклык, җимермик. Бу ял итү, саф һава сулау урыны. Паркның кадерен белик. Ания Гыйбадуллина, Әлфинә Хуҗина, Айрат Шәйгәлләмов, Татарстан яңалыклары, Алабуга.